Хайырлы күн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлы мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Габдулла Кариев театры үз тарихында беренче мәртәбә алтын битлекле булды. Татар язучысы Гадел Кутуйның повесте һәм аның улы Рөстәм Кутуй истәлекләре нигезендә куелган Рөстәм маҗаралары спектакле театрга зур җиңү алып килде. Бүген бездә кунакта әлеге спектакльнең актерлары Татарстанның атказанган артисты Альбина Гайзуллина һәм Булат Гатауллин. Хайырлы көн, исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз, хуш килдегез. Исәнмесез, хайырлы көннәр. Менә шундый матур яңалыклар белән килеп кердегез. Бездә инде ихлас күңелдән котлыйбыз сезне һәм иң мөһиме бу җиңү дәвамлы булсын, шулай бит? Амин, шулай булсын. Рәхмәт бик зур. Һәм миңа калса, менә әлеге җиңүдән алган хис-кичерешләр әле бүген дә сезнең беләндер. Әлбәттә, бу һәрбер артист өчен шундый зур дәрәҗә һәм бәхет инде, һәм ул безне гомеребез буена ничектер шулай канатландырып торачактыр дип уйлыйм. Әйе, шушы алтын битлекне алгандагы сәхнәгә менгәндәге хисләр, хис-кичерешләр, ул әлбәттә аны һәрбер артист та үз гомерендә татырга тиеш. Һәм бу чыннан да гомер буена шундый күңелгә уелып кала торган мизгелләр. Һәм бу һәрбер артистның күңелендә йөрткән бик матур хыялы. Менә бит. Хөрмәтле кунакларыбыз, инде тулы әңгәмәгә күчкәнче, башта сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул инде әлбәттә сезнең хакта булыр. Игътибар экранга. Студиябезнең бүгенге кунаклары белән якыннан танышык. Альбина Гайзуллина, Татарстанның атказанган артисты, Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры актрисасы, Татарстан театры әһелләре берлеге әгъзасы. Булат Гатауллин, шулай ук Кариев театры актеры. Казан театр училищесын уңышлы тәмамлаганнан соң, Булат яшь тамашачы театрында хезмәт куя башлый. Бүген ул татар тамашачысын күп саны спектакльләрдә, баш рольләрдә сөендерә. Альбина белән Булатны бер нәрсә берләштерә. Алар икесе дә мәртәбәле алтын битлек премиясе ияләре. Рөстәм маҗаралары спектаклен илебезнең мәшһүр театр әһелләре дә югары бәяләп, Кариев театры үз кочагына беренче мәртәбә алтын битлекне кабул итте. Шуннан да Рөстәм маҗаралары спектакле театрыгызга зур җиңү алып килде. Менә спектакльнең башына әйләнеп кайтсак, әйтик, беренче репетиция көннәренә, менә шул вакытта без менә шушындый зур җиңүгә ирешербез дигән өметләр булдымы? Менә хәзер бу видеоны карадык та, бик зур рәхмәт. Бу чыннан да репетициялар башланган вакытлар гына һәм ничектер истән дә чыгып киткән ул вакытлар. Шул вакытларга ничектер минем кас истәннәре дә чыкты. Шул вакытларга әйләнеп кайттык. Шул эмоцияларны кичердек яңадан менә шушы кадрларны күреп. Рәхмәт сезгә. Ул бик кызык мизгелләр иде, дөресен генә әйткәндә. Менә Булатны инде Тимур Кулов, спектакльнең режиссеры, ул Булатны ничектер білді инде. Алдан ук білді ул аның аласын. Шулай бит Булат? Демәк, башта Булат билгеләнгән. Булат билгеләнгән. Аннары һәрбер репетицияга ниндидер яңа актриса килә башлады. Булат белән Үзенә күрә шундый бер кастинг. Ни өчендер мин беренче репетициядан ук Альбина апа булыр дип менә уйлаган идем, һәм шулай булып чыкты да ул. Бер көнне шулай обед вакытында Альбина апа белән театр янында сөйләшеп басып тора идек. Тимур кайтып килә театрга. Альбина апаны күрде дә, нәрсә диде булса? Мине күрде дә. Альбина, стой ди, туктатты бу. Без Булат белән икебез дә туктадык. Без бит инде аның белән таныш, Арыну спектаклен чыгарган идек. Ну-ка, поговори со мной басом ди. Нәрсә аңламыйм әле, ул бит Тимур бит тиз сөйләшә ул. Поговори со мной басом ди. Вот ничего себе, сейчас режиссеры пошли, на улице ловят и кастинг устраивают. Все, ладно, диде дә китте бу. Алабыз. Без моны юк, бер нәрсә дә әйтмәде. Без моны инде оныттык. Шуннан икенче кич белән, шул көннең кичендә инде группага язалар. Иртәгә репетициягә чакырыла Альбина Гайзуллина һәм Булат Гатауллин. Менә шуннан шул көннән башланып китте инде безнең маҗаралар. Менә әсәр белән танышып чыккач, бу чыннан да бик отышлы дип уйлап куйдыгызмы? Өметләндегезме алтын битлеккә? Ул вакытта дөресен генә әйткәндә алтын битлек турында уйлау булмагандыр. Гадел Кутуй әсәре бит инде ул балачактан бирле яратып укылган ниндидер бер шундый әсәрләрнең берсе, һәм безнең спектакльдә Гадел абыйның әсәре генә түгел, Рөстәм абыйның тәрҗемәсе дә ул менә шулай ничектер әти белән ул арасындагы диалог вакыт аша шундый
тагын да тирәнрәк, тагын да ничектер дөресрәк, төгәлрәк тарих булып чыкты ул. Һәм менә әсәр дип әйтәсез, ул әсәр безнең шушы репетициялар вакытында туды. Айдар Ахмадиев шушы әсәрнең инсценировщигы инде бергә, ул менә һәр көнне безнең белән бергә репетициягә килә иде. Булат, мин, режиссер һәм драматург. Без дүртәү анда язабыз, сызабыз, берәйберне өстибез. Тимур инде ул этюд формасындарак эшләргә ярата. Нәрсәдер безгә эшләтеп карый да, шуны икенче көнне Айдар язып алып килә. Аның яртысын кыскартабыз, тагын нәрсәдер өстибез. Менә шундый рәхәт, шундый күңелле һәм шул ук вакытта ул ниндидер авыр да мизгелләр булды, ләкин ул шуның кадәр рәхәт булды безгә эшләве, шушы спектакль өстендә эшләве. Ничектер ул менә шунда туды, шунда аңа жан керде һәм ничектер менә без аны бик яратып чыгардык. Әйе, менә шундай горизонтальный театр дигән сүз бар. Анда теге ниндидер иерархия юк. Монда һәрбер кеше, иҗатчы, аның үз урыны бар һәм ничектер менә шулай в соавторстве туды ул. Монда һәрбер кеше, Альбина апа нәрсәдер тәкъдим итте, мин нәрсәдер, режиссер тәкъдим итә, драматург, бәлки менә булай эшләп карарбыз, аннары композитор. Бу инде берникадәр күмәк эш булган. Әйе, чыннан да менә гомумән театр ул күмәк эш, ләкин менә бу спектакльдә ничектер ул тагын да күбрәк сизелде кебек. Монда һәрбер кеше, костюмерлар, реквизиторлар, режиссер җитәкчесе. Беләсеңме, Гөлүсә, шуңа кадәр спектакль вакытында реквизитор белән костюмер, алар реквизит биреп торалар, костюмнарны алыштырабыз бит инде спектакль вакытында, һәм алар суга кадәр безгә биреп торалар. Чөнки анда без чыгабыз сәхнәдән һәм безнең 5 секундыбыз бар нәрсәдер алырга һәм яңадан сәхнәгә очып чыгарга. Шул вакытта алар салфетка белән битемнән итеп алалар, су биреп ал. Менә шуның кадәр алар, шуның кадәр кадерле ул. Булат суны үзе алып эчәргә җитешсә, мин үзем алып күтәреп эчәргә дә җитешмим. Алар мин нәрсәдер кигән арада миңа су ишертәләр, без аларга су ишерткән кебек, мин бер глоток булса да, бер йотым булса да ясап өлгерәм. Менә шуның кадәр алар сәхнә артында торалар, алар күренмиләр, алар күләгәдә калалар, ләкин алардан башка спектакль шулай ук булып чыкмас иде. Менә без аларга шуның кадәр рәхмәтле. Һәм чыннан да менә шушылай туган иҗат җимеше инде ул үз нәтиҗәсен китерә торгандыр. Менә костюмнар турында да сүз чыкты. Инде сорыйсым килә. Әлеге спектакль барышында ничә костюм алышына? Бик күп булай. Бу сорауны бик күп бирәләр, без барыбер белмибез. Менә репетициялар вакытында үзебезнең костюмеркага төшеп инде без, менә миңа, минем образга бер шундый борчак төшкән коричневый төстә шундый бер күлмәкне алдык та инде без шуның белән мин башынан ахырына кадәр шуның белән репетицияларда йөрдем. Менә шуннан соң бу күлмәк бит инде хәзер тузды. Спектакльгә моның белән чыгып булмый. Шундый материалны бик озак изләде инде Тимур. Именно менә шундый төс һәм шундый ак борчаклар төшкән материал кирәк иде аңа. Ул инде менә ул күлмәгем минем спектакль башында киелеп куела да, ул минем теге трансформация үтә. Нигезе образның нигезе һәм дә инде калган костюмнар анда каядыр элементлар өстәлә, теге каскалар киябез бит инде, анда инде безнең бөтен күп киемнәрдә теге шырт. Безнең гомумән спектакльнең девизы вышт-вышт. Режиссер шундый задача куйды. Альбина апа бигрәк тә инде бер уннан артык образ инде синең, һәм анда секунды белән менә булай башка образга керергә кирәк һәм берсендә ничектер мин аңлыйм, Альбина апа өлгерми кебек. Әйтәм, Тимур, әйтәм, Альбина апа өлгерми. Ничек өлгермәсен, өлгерә? Вышт. Шуның белән Альбина апа өлгерә. Менә бит. Һәм тагын шундый сорауда биреп үтим әле. Менә шулай да хуш авылым спектакль белән дә чагыштыручылар булды. Менә әйтик, менә бу алымны. Ничек уйлыйсыз? Менә монда чагыштыруларга урын бармы икән? Миңа калса, аның формасы бер төрле. Гомумән ул хәзер теге бик шундый актуаль тема, популяр тема театрда бер образдан икенчегә сикерү. Һәм артист өчен ул бер яктан вызов булса, икенче яктан ул бәхет. Чөнки син бер спектакльдә үзеңне берничә образда сынап карый аласың. Аның нәкъ менә шушы образны табу вакыты бик кадерле. Менә безнең Альбина апа белән Яков Михайлович бар, следователь. Без аны икебез дә уйныйбыз. Һәм ул дөресен генә әйткәндә иң авыр образларның берседер инде. Башта Альбина апа тапты аны.
Мин бик озак эзләдем инде, таба алмадым, интектем. Аннары мин таптым, Альбина апа югалты образны. Шулай эзләнә торгач, ул бит теге бер образ булгач, аның теге физикасы да бер төрле булырга тиеш, сөйләү манерасы да бер төрлерәк булырга тиеш. Менә ничектер Яков Михайлович безгә килде кунакка, без шулай шакырабыз. Әле дә килеп йөри. Ул Яков Михайлович образ буенча аксак, аның аягы уң аягы авырта. Уң аякка аксый ул. Һәм бер заманы минем уң аяк авырта башламасынмы тиздән. Менә аксата инде. Мин шуннан врачларга барып бераз дәваландым. Һәм берничә ай үткәннән соң Булат уң аякка атлый, аксый башлады. Килешәбез инде шуннан. Яков Михайлович безне монда да калдырмый дибез. Безгә вселился, теге ишебезгә кереп утырган дип шулай килештек инде. Менә яңадан тантана көненә әйләнеп кайтсак, башта бит инде төп номинациялар билгеле булды. Шулай бит. Менә сезнең исемегезне без озак кына ишетмичә тордык. Менә бу мизгелдә ниндидер куркып калулар булдымы? Юк, алай күңелебез төшмәде. Дөрес, менә мин инде башта бик дулкынланып утырдым, башымнан бик дулкынланып, теге Булатның номинациясын әйткәндә төшерәм, кинәт кенә Булатны әйтсәләр, мин әйтәм, хәзер Булат чыгып китсә, тарихи видео булсын дип кулымнан. Үзем телефон тотам, үземнең кулларым калтырый. Шуннан соң минекене әйткәндә Булат шулай төшереп утырды. Шуннан соң ничектер мин бер ара тынычланып киттем. Әйтәм, ярар инде, ярар, нишлисең? Әйтәм, монда килүебез дә, номинациягә эләгүебез дә зур җиңү бит инде дип. Шуннан да бу бит театр тарихында беренче тапкыр без 5 номинациягә үттек алтын битлеккә. Бу үзенә күрә инде зур җиңү. Һәм шуны әйтергә кирәк, номинациялар үтте, Кореев театры сүзе яңгырамады, һәм без ничектер Бераз гына мусуланып та куйгансыздыр. Мусуланып та куйдык бераз. Һәм ашыйсыбызда килә башлаган иде. Һәм спецпризлар китте. Сайжин Жамбалова исеме яңгырады, без бик шатландык, чөнки юлда бездә спектакль куйган иде, без бик яратабыз аны. Һәм Рөстәм маҗаралары дигән сүз ишетелде. Приключение дигән сүзне ишеттек без. Бер-бер безгә караша башладык. Рус тема булды. Рус теманы да ишеттек. Без аңладык без икәнебезне, ләкин ничектер теге каушап калдык, барыбыз да бер-бер безгә булай карашып утырабыз. Бер кеше кузгалмый, без тезелешеп утырабыз. Бер-беребезгә булай карашып, без микән соң? Аннары Тимур кулына алды да инде барысын да режиссер буларак әйдәгез киттек сәхнәгә диде, һәм без чаптык сәхнәгә. Менә чакырылган режиссерлар турында да сөйләшеп үтик әле. Миңа калса, менә бу юнәлештә Кореев театры инде әлбәттә беренчелекне беркемгә дә бирмидер, шулай бит. Менә мондый төрлелек артистлар өчен ни дәрәҗәдә кирәк? Бу бик кирәк. Мин моны хәтта һәрбер артистка да теләр идем, һәрбер театрга да. Чөнки һәрбер режиссер үзенең тәҗрибәсе белән килә. Аның бу дөньяга, гомумән сәнгатькә, театрга үзенең карашы бар. Һәм алар килгәч, алар бер айга киләләр, 2 айга киләләр, һәм син шул вакыт эчендә губка кебек барысында үзеңә аласың. Һәм үсәсең, тәҗрибә аласың. Миңа калса, бу артист өчен зур тәҗрибә һәм бәхет. Артист кеше бит ул гел эзләнүдә булырга тиеш. Ул бит бер урында туктап торганда артист үсми, артист буларак. Менә чыннан да төрле режиссерлар белән эшләү, ул кайсыдыр сине сындыра, кайсыдыр син мәңге эшли алмас кебек тоелган шундай мәсьәләләр куеп алдыңа, син аны барыбер вакыт үтү белән барыбер үзеңне итеп чыгарасың. Менә бу артистның менә шулай хәрәкәттә булуы, менә шулай тынгысыз булуы, бу һәрбер артист өчен дә мөһим. Кирәк кенә түгел, бу шулай булырга тиеш дип саныйм. Әле тагын бер ягы бар бит аның. Килгән режиссер ул сине кеше буларак белми, һәм ул сине сәхнәдә күрсә дә, шул видеодан 1-2 спектакльне күргәндер инде, һәм театр сайтында синең фотографияңны күргән. Һәм ул сиңа башка төрле карый. Мәсәлән, менә шул Сайжин турында әйтеп киттек без, хикмәт әкиятләрен куйганда, распределение ролей була башлады да, мин бит инде теге яшь күренәм артистлар арасында, әйтәм, мин кеше ул булырмын дип уйладым. Һәм ул распределениегә китте дә, һәм башка исемне атады. Әйтәм, опа, әйтәм, нәрсәдер монда башкачарак яңалык. Һәм уртанчы улга килеп җитте мин. Ул бөтенләй, ничек дип әйтим икән, аның
Добряшка түгел ул аның ниндидер эчендәге теге корты бар. Һәм ул гомумән минем аңарча мондый рольләр уйнаганым юк иде. Һәм ул миңа әйтте аннары, мин сезнең фотогызны фойеда күргәч, күзләрегездән аңладым ди. Менә миңа караганда күп кеше менә алай дип әйтергә мөмкин түгел минем турыда. Һәм менә килгән режиссерлар алар сине бүтәнчә күреп, бүтән төрле ачалар, бүтән ачкычлар эзлиләр. Менә шундый сыры һәм тылсымы бар әйме театрда. Менә алтын битлекне инде безнең тамашачыларыбыз күреп киткәннәрдер, шулай бит бу инде бик кадерле бүләк. Менә гади тамашачылар каян күрә алалар? Театрга килеп тор, шулай бит? Хәзер безнең алтын битлек фойеда тора һәм һәрбер тамашачы аны күреп сокланып китә ала. Һәм безнең артистларыбыз белән горурланып китә алар. Менә мин шуңа игътибар иттем, менә сезон ябылырга инде санаулы гына көннәр калып бара, шулай бит, ләкин аңа да карамастан һәрбер театрыбыз кызу эшләр алып бара. Әйтик, кайдадыр премьера, кайдадыр юбилей, кайдадыр фестиваль. Менә премьера дигәннән сездә дә премьера көтелә, шулай бит? Бездә премьера 11-12 июль көннәрендә Ринат абыйның зур юбилее була. Ул шушы хөрмәткә бик матур спектакль чыгара. Бу спектакльдә бөтен труппада катнаша, ул тау битендә Сабантуй дип атала. Без әлбәттә тамашачыларны чакырып калабыз. Бик күңелле спектаклебез, килегез. Гомумән Кариев театрына тамашачыларыбыз килсәләр иде, безне белегез, күрегез. Менә шулай тамашачылар белән бергә шулай аралашып яшәгәндә, әлбәттә, иҗат ул тукталып калмас. Менә әлеге премьера хакында бездә бер сюжет та бар. Әйдәгез әле бергәләп карап та үтик. Игътибар экранга. Кариев театры өр-яңа музыкаль комедия әзерли. Тау битендә Сабантуй әсәре 36-нчы театраль сезонга нокта куячак. Спектакльдә бар труппа һәм Казан театр күллияте студентлары катнаша. 40 артистның һәрберсе өчен аерым костюмнар тегелгән. Менә мин шулай ук Сабантуйларны бик нык яратам. Карап торам, Сабантуйның төп символы тәкә. Тәкәне бәйләп куйганнар үзенә бер агачка. Ул шунда үзенең язмышын көтә инде. Менә хәзер батыр килә дә аны алып китәр дип. Менә мин шунда шул тәкәнең күзләре аркылы мин кешене күрдем. Һәм мин тәкъдим иттем бу әйтик әсәрне язырга 2 яшь драматургка. Аның берсе Илфак Хафизов, Тинчурин театрының режиссеры һәм артисты, һәм Мәскәүдә яшәүче тарихчы Ринат Абяновка. Умман бу шундый зур коллектив эш булды. Бүтән труппа катнаша, шулай бу спектакльдә безнең бүтән коллектив аның киемнәрен, аның декорацияларын, аның теге реквизитларны, бутафорияларны бик күп көч кертте әлеге спектакльгә. Әсәр халык авыз иҗатын чагылдыра, үз эченә ынтылып барган җыр-моңнарны, күмәк уеннарны ала. Һәм исеменнән аңлашылганча милли бәйрәмнәребезне, гореф-гадәт һәм йолаларыбызны да яшь тамашачы игътибарына тәкъдим итә. Димәк, Сабантуйлар дәвам итә, шулай бит. Әлбәттә инде без премьерагыз гөрләп үтсен дигән теләктә калабыз. Һәм әлбәттә инде менә бу югарылыкны сакларга кирәк, шулай бит. Һәрбер спектакль үзеннән соң бик матур эз калдырсын иде. Инде менә хөрмәтле кунакларыбыз, тапшырыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә һәм йомгаклап тагын бер сорау биреп бетим әле. Менә ничек уйлыйсыз, бүгенге көндә театрларыбыз нинди юнәлештә эшләргә тиеш? Нәрсәгә басым ясарга кирәк һәм ничек уңышка ирешергә? Менә Тимурның сүзләрен әйтергә кирәктер монда. Ул спектакль башланыр алдыннан шундый сүзләр әйтә. Әйдәгез, менә бу 1 сәгатьтән артык вакытны бергә булыйк ди. Безнең спектакльдә дә ул шундый рефрен булып кабатланып бара. Куркасыңмы? Әйдә бергә куркабыз. Менә шушы бергә сүзе миңа калса хәзерге вакытта театр ул менә ничектер барыбызны да бергә җыярга, тупларга тиеш. Һәм
Мин бер үзем генә түгел, син бер үзең генә түгел, без бергә. Әгәр дә ниндидер авырлыклар була икән, син үзең генә түгел, без бергә җиңәбез. Ниндидер шатлыкларың бар икән, без бергә сөенәбез. Әгәр дә куркыныч булса, бергә куркабыз. Бергә куркабыз. Безнең спектакльдә дә шундый сүзләр бар. Әйе, миңа калса, менә шул бердәмлек ул хәзер бик кирәкле сыйфат. Нинди матур сүзләр яңгырады. Тагын шунда сорыйм әле, менә бу җиңүдән соң аерым бер җаваплылык хисе тоясызмы? Сез бит җиңүдән соң инде икенче көн сәхнәгә чыктыгыз шулай. Әйе, әлбәттә, хисләр башкачарак, җаваплылык өстәлде, ләкин күп кеше әйтә, менә хәзер сез теге ничектер канатланып, башкачарак киткәнсездер дип әйтә. Миңа калса юк, чөнки ул әйе алтын битлеге алынды, безнең эшебезгә зур нәтиҗә бирелде, ләкин алга таба роль чыгару ул сиңа бернәрсә белән дә ярдәм итми. Барысы да яңадан башларга, яңадан эзләнергә. Әйе, шуңа күрә без бәхетле, безнең спектаклебезгә шундый зур дәрәҗә бирелде, ләкин ул ничек, әлбәттә, ул ниндидер канатлар өсти һәм Күңелдән ниндидер менә якты өметләр, менә битлек алдык та тукталып калдык түгел ул хиштә. Ул менә тагын да ничектер менә ниндидер өметләр белән яши башлыйсың, ничектер яңа рольләр белән, яңа образлар көтеп менә дәвамлы булсын иде. Амин. Без инде сезгә алга табада зур уңышлар телибез. Менә шулай илһамланып, янып хезмәт итәргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт. Сау булышабыз. Бик рәхәт булды сезнең белән. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.